Сәлем, дуслар, киттік Уфаға, Шкучны Покаға, шуңа күрә менә биографиям буенча гомумән сорауларыгыз булса, бирегез. Шушы юл барышында откровенно булдырылган хәтлек җаваплар бирмен сезгә. Рәхмәт бик зур. Тырыштыргалаштыргалыйбыз. Артык ачык булганым өчен элеккәли дә инде үземә, ләкин нишлисең? Менә шундыйрак инде мин. Бәр үтермәсәләр язам әле. Аллага шөкер, үпкәләми, үпкән кушкан җилгә очкан бит инде. Без әле кичләрен ул үзенең яшь чактагы, бала чактагы, яшь үсмер чактагы җегетләрен сөйләп, мин үземнең кызларымны сөйләп, аларны жәлләп, кайберләре өчен куанып, сөйнеп утырабыз әле. Әтинең нишләп әни белән тормаганын мин соңрак язырмын. Әтинең башка семьясы юк, но башка хатыны бар. Юк әле биюче тапмадык. Элек биегән биючем Мәскәү концертында рәхмәт ярдәм итте. Илдар Марсович, сезгә зур рәхмәт. Но син, брат, син бассаң без югалабыз бит. Без вакыт-якка бит тоже күренергә кирәк. Шуңа күрә ачылатма. Бер дустыма мөрәҗәгать иткән инде шулай, менә шундый әле кыенрак хәлләр. Ул миңа әйткән, а кому сейчас легко? Шуңа күрә, а кому сейчас легко? Только үзеңнән тора бер. Вперед, пахать, по-другому никак. Уның турыла нимә һөйләйм инде? Минем биография бит, шуңа күрә әзрәк әйтеп алырмын инде. Менә беренче класска алып барган мин аны, исемдә, фотографиясы да бар. Булай молодец, яши. Женщины, девушки, хөрмәтле хатын-кызлар, а также красавицы других регионов. Позвольте